Мастер-класс сәламәтлек 5 еллыгы проекты негізінде оештырылды. Онда башкарма комитеты жетекчисинең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова, җирлегебезнең лаеклы юлдагы ветераннары, балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе тренерлары катнашты. Скандинавская ходьба, северная ходьба, она очень полезна для здоровья. Во-первых, и для спины, и для суставов, и для сердца. Увеличивается выносливость, да, сжигается очень много калорий. То есть если сравнивать, допустим, с бегом или с обычной ходьбой, да, с тренировками, они более щадящие, более спокойные, удобные. Скандинавия йөреше белән мин 4-5 ел гына шөгыльләнәм инде. Бу үзең турында уйлау бит инде, сәламәтлек, үзеңә кирәк бит сәламәтлек. Скандинавия таягы белән йөргәндә bütün мускуллар хәрәкәтләнә. Почти 80% диләр инде, дөрес булса инде. Җирлегебездә Скандинавия йөрешен сайлаучы райондашларыбыз әз түгел. Скандинавия йөрешенең сәламәтлеккә дә файдасы зур. Скандинавия йөреше белән даими шөгыльләнү инсульт булу куркынычын 2 тапкыр киметә. Йөгерү һәм тиз йөрү белән чагыштырганда калорияларны 46%-ка кадәр күбрәк яндыра ди табиблар. Менә мин күпләргә кызыгып карый идем. Күпләрнең йөргәнен күрә идем. Үзем булдыралган чагына йөри идем, но дөрес йөрмәгәнемне белә идем. Менә Аллаһның рәхмәте белән безгә инструкторлар килгән Казаннан, һәм без менә бүген Алла бирсә, шушы ходьбаны дөрес итеп йөрергә өйрәнәчәкбез. Мөслим урамнарында тояклар тотып йөргән кешеләрне очраткач, баштагы мәлдә сәерсенеп карый идек. Хәзер ул җирлегебездә гадәти күренешкә әйләнде. Бер караганда бернинди авырлыгы да юк. Тояк тотасың да рәхәтләнеп йөрисең кебек. Ләкин Скандинавия йөрешенең дә үзенә генә хас катлаулы техникасы бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.